Шығарылышыбызны ковид белән бәйле мәгълүматлардан башлыйбыз. Дельта штаммынан саклану чараларын өйрәнеп бетергән генә идек, чит илдә коронавирусның омикрон дип аталган яңа штаммы белән авыручылар саны артуы билгеле булды. Шул сәбәпле Швейцариядә уздырылырга тиешле кышкы универсиадада гамәлдән чыгарылды. Пекинда олимпиада үткәреләсе дә төгәл билгеле түгел. Әлегә Татарстанда рәсми рәвештә омикрон белән авыру очрагы теркәлмәгән. Шулай да теләсә нинди яңа күренеш сагайта. Саклану чараларын өстәмә ятакларны әзерләргә кирәк дип белдерде Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә. Әзерлек эшләре өчен җаваплы сәламәтлек саклау министры Марат Садыйков белдерүенчә, өстәмә урыннар булдыруга әлегә ихтыяҗ юк, чөнки хастаханәдә авыруларны кабул итәргә әзер 1000 урын бар. Вакцинация эше дә алып барыла. Ял көннәренә кадәр Татарстанда 2 миллион 319 мең кеше ковидтан вакцинаның беренче компоненты белән прививка ясаткан. Киңәшмә барышында Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов ковидның яңа штамнарын тест аша ачыклау өчен дә көчәйтергә кирәклеген билгеләп үтте. Все ограничительные меры, которые приняты, ослаблять возможности нет. Меры, маски, защита, дистанция очень важны. Но и быстро реагировать. Как только появится очаг, надо быстро его ликвидировать.